Исәнмесез, хөрмәтле дуслар, үземнең татар телендә язган шигырьләремне укып күрсәтәсем килә. Бу дөньяның матурлыгын һәркем күрә алмый, җаны булмаса. Бу дөньяның мәгънәсен дә һәркем аңлый алмый, җаны булмаса. Ярты җанын таба алмый һәркем, үз җанын да таба алмаса. Дөньяларга ник туганын белми китә икән күпләр лабаса. Талашалар, ызгышалар, алдашалар җирдә. Ыгы-зыгы баскан дөньяны. Берсен-берсе күрә алмый туган, танымый да ата-баланы. Бик күп җаннар адашканнар җирдә. Бик күпләре рәшә артында. Бергәләнеп ыргылалар барда чыгу юлы томан артында. Алга барып кулым сузып карыйм. Артларыннан карыйм кугалап. Аңламыйлар, буталганнар барда курку сеңгән тәмам уралган. 9 баскыч. Бир кулыңны миңа, алып меним сине үләргә. Эчкерсезлек, самимийлек, сафлык ярдәм итәр өскә атларга. Кемдер генә очрамаган икән, юлларымда адашып, ниләр генә күрмәгәнмен икән, белмим аңлап, белмим саташып. Хаталар да булган, ялгышлар да. Томан алганда җаным авазын, бутаганнар сукмакларны кайчак, алмаштырып сулар һаваны. Йоклаганмын ич мин, ярты гомер, күп вакыт үткән заяга. Юк үтмәгән, өйрәткәннәр шулай чыгар юлны эзләп табарга. Бу дөньяны аңламаган чаклар бик күп булды гомер юлында. Сораулар күп булды, ә җаваплар яткан кара томан артында. Кара томан, кара ялган булган. Юлны ачтык, ягез, торыгыз. Саф күңелле чиста җаннар, әйдә, җир-анадан берүк калмагыз. Тагын бер шигырь. Җаннар яши, җеннәр яши җирдә. Төскә биткә барда бер төрле. Җаннар сискер, җаннар тоя белә, җаннар сөя белә бер-берсен. Ә җеннәрне биоробот диләр. Машиналар кебек тойгысыз. Битлек киеп үрләр эзләп йөри, аларга хас салкын комсызлык. Җаннар җанны рәнҗетергә тиеш түгел. Җаннар гына тоя дөньяны, ә комсызлар җанны җанга каршы куеп юк итәргә йөри дөньяны. Кешеләрнең бер хатасы шунда, аера алмыйлар җенне җаннардан. Битлекләрне салыр вакыт җиткән, туры юлны вакыт табарга. Үз-үзеңә тугры бул кеше, намусыңны сатма акчага. Яратырга өйрән йөрәк аша, уздырмачы гомрең заяга. Ялган белән тулган кеше башы, чүп-чар баскан аңын кешенең. Ялган белән бара әрсез дөнья, дөресе аз калган белемнең. Җаннар, җеннәр бер рәт басып, акча сорап дога кылалар. Дога кылып, акча алалар. Кымсызланып, акча җыялар да бәйрәм ясап, корбан чалалар. Мескен сарык җаны, аларга да җанны Ходай биргән, лабаса. Үзе биргән җанны нигә соң ул корбан итеп ала җәзалап? Җан-җаннарны үтерергә тиеш түгел бу төп кагыйдә. Яшик әле җирдә дөрес юлны сайлап, җан авазы белән дөньяда.